Роберт Мессарович, сезнең 80-нче мәктәпнең эшчәнлеге менә күз алдында сокланырлык, горурланырлык итеп эшлисез. Узган ел гына мәктәпкә Каюм Насыйри исеме бирелде инде. Быел менә скульптур композиция әзерләгәнсез. Шушы эшләрнең максаты нидә? Шул турыда сөйләп китсәгез. Бу үзебезнең узган уку елында башланып киткән эшчәнлекнең дәвамы дип карарга кирәк. Дөрестән дә 2021-2022 уку елы башы безнең мәктәбебезгә 19 августта Каюм Насыйри исеме бирү белән зур вакыйга белән башланып китте. Һәм безнең мәктәбебезнең педагог коллективы өчен бу алдагы эшчәнлегенә зур перспектива ача торган. Аның кулына байрак, флаг бирү белән тиңләп төшеп була бу вакыйганы. Һәм инде бүгенге чара бу Каюм Насыйри тарафыннан 1871 елда ачылган татар балалары өчен ачылган дөньяви мәктәпкә 150 ел тулу вакыйгасы белән бәйләнгән чара. Дөрестән дә 1871 елны Каюм Насыйри тарафыннан татар халкының төп каласы булган Казанда, Иске Казан бистәсендә татарлар өчен беренче дөньяви мәктәп ачыла. Ул ифрат зур вакыйга була. Зур вакыйгалар ул моментта гына бәя ала алмыйлар. Ул аны соңыннан үзенең әсәрләрендә искә төшереп, бу әле күп еллар үткәннән соң бәяләнәчәк дигән фикерен әйткән була. Дөрестән дә менә бүген без 24 февраль бу Каюм Насыйриның туган ае. Бу ел әле тагын бер вакыйга белән бәйләнә. Каюм Насыйриның вафатына да 120 ел. Инде 3 елдан без беләбез 200 еллык аның зур юбилейлары билгеләнеп үтәләчәк. Бүген инде беренче татар мәктәбенең шушы 150 еллык матур юбилеена багышлап без мәктәптә Малик мәктәп коллективы белән сүз дә юк, Мәгариф һәм фән министрлыгының, Казан шәһәре җитәкчелегенең булышлыгы белән без скульптура композициясын ачабыз. Бу скульптура композицияның идеясе аны инде без уйлап, специалистлар белән киңәшеп, коллектив белән берләшеп, аннан инде үзебезнең Татарстанна әйтгәндә иң яхшы специалист скульпторлар белән фикер алышканнан соң менә бер фикергә килдек һәм әйтәсе килә, ул бик уңышлы чыкты дип саныйбыз. Һәм әйтәсе килә инде бу скульптура композициясе ул чын мәгънәсендә менә шушы зур вакыйганы зурлап билгеләп үтүдә була. Мин уйлыйм инде бу вакыйгадан соң әле башка төрле чаралар, күп чаралар булачак, республика күләм чаралар. Бу инде безнең мәктәп коллективы тарафыннан да 3 елдан инде узачак зур юбилейларның беренче баскычы, беренче этапларының берсе дип саныйм инде. Шуңа күрә бүгенге көнне бу чара әле шушы Насыйри укулары дигән исем астында узачак фәнни-гамәли регион-ара, халык-ара катнашу белән булачак зур конференциянең дә ачылу тантанасы белән дә бәйле. Чөнки без менә шушы конференция аркылы, конференциягә инде безнең күп кенә төбәкләрдән, республикабызның төрле район шәһәрләреннән, аннан чит илләрдән дә катнашучылар белән бергә без инде матур иттереп бүген менә фәнни-гамәли конференциябызны уздырачакбыз. Бу инде шулай ук традициягә әвереләчәк. Без инде менә бүген чын мәгънәсендә менә беренче татар халкы өчен ачылган дөньяви татар мәктәбенең зур матур юбилеен, 150 еллыгын шулай билгеләп узачакбыз. Рәхмәт.